Исәнмесез, Рауил Шәрәфи ижатына мүкиббән булып, ышпу залында тутырып килгән хөрмәтле театр сөючеләр. Әгәр дә татарының үз календаре булса, ул анда бүгенге көнне, ягъни 5 апрельне һич шиксез кызыл хәрефләр белән басар иде. Чөнки нәкъ менә бүген, тик моннан 85 ел элек дөньяга Рауил Шәрәфи исемле сабый аваз сала. Һәм шул көннән башлап, аның фани дөнья буйлап сәяхәте башлана. Һәм бу гади генә сәяхәт түгел. Бу атаклы Дон Кихотның ил гизүенә тиң. Бу нинди көй дип сораган идегез, Илдус абый. Бу Минкусның Дон Кихот балеты музыкасы. Беләменем, әле алай гына да түгел, бу Шәрәфи гимны. Һәм бүген миңа калса иң мөһим сүз инде әйтелде. Рауил абый белән Дон Кихот янәшә куелды. Ни өчен дигәндә, беренчедән, бу легендар артистыбызның гомер буе хыялланып, уйный алмый калган иң мөкатдәс роле. Икенчедән, бәлки беренчедәндер, ул үзе дә шул Сервантесның Дон Кихотына охшаган түгелме соң? Шулай енем, шулай. Мин Рауил аганың бик күп юбилейларын хәтерлим. Илдус, Равил, юбилей дигәнне яратмый. Ул бу очрашуларны хисап кичәсе дип атый. Шулай. Алайса булай дип әйтәбез инде. Мин Рауил аганың бик күп хисап кичәләрен хәтерлим. Ул аларның һәр берсендә Дон Кихот ролен уйный алмый калуына үкенә. Ләкин ул бер нәрсәне аңлап бетерми. Әгәр дә аңа ул рольне биргән булсалар, ул бит вакытлыча гына шул рольне уйнаганда гына Дон Кихот булыр иде. Ә булай тормышта мәңгелек Дон Кихот. Чыннан да, ул нәкъ романда тасвирланганча кыю, тик гадел, авантюрист, тик самими. Ягъни идеаль артистның нәкъ үзе. Ә мин аны әҗәл дип йөридем. Шулай, Рауил Шәрәфи булган җирдә мистикасыз булмый. Мисалга аның узган юбилей, гафу итегез, хисап кичәсен генә алыйк. Хәтерләсәгез, анда да нәкъ бүгенге шикелле матур итеп җыелдык, залда аншлаг башладык. Рауил абый сүз алды һәм кызып киткән бер мәлдә янгын сигнализациясе кабынды. По техническим причинам произошла диюгә, Рауил абыйның акаеп бер карау булды, тавыш тынды. Шул вакыт Рауил абый, ничего не произошло, иди ты к черту диде. Алайса әле бүген дә хәлләр булачак икән. Хөрмәтле коллегалар, бик мавыгып китмик әле. Бик мавыгып китмик, чөнки тамашачы безнең акыл сатканны тыңларга дип түгел, яраткан артисттан күрергә дип килгән. Килгән Давид, Равил әлегә үзе юк. Соң игълан итсәк, чыкмый хәле юк аның. Энем, аның үз акыл үзе белән йөри. Кызык, быел нәрсәгә атланып чыгар икән? Нәрсәләргә утырган иде элеккеге юбилейларына, Илдус? Данияпа, хөрмәтле коллегалар, әйдәгез әле бергәләп, менә узган кичә ничек башланып киткәнен экраннан карап узыйк. Әйдәгез. Рауил Шәрәфи 70 яшьлегенә багышланган кичәгә атка атланып килде. Аңарчы диягә, ишәккә дә атланып килгәне булды. 75 яшенә сәхнәгә велосипедка атланып килеп чыкты. Инде бу юлы аны нәрсәгә утырып килер дип көтәсез? Рауил абыйны мин уйлыйм, юбилейында сәхнәсеннән килеп чыгар дип. Мерседеста отырып чыгуын уйлыйбыз инде. Равил абый бу жолы Матай белән чыгар инде. Хуҗа Насретдинның ишәген бирегез, яшьлегенә кире кайтсын. Минемчә шулай. Миңа калса, ул бөтенләй юбилейына килмәс. Ул, кадерле дуслар,
80 яшьлегенә сәхнәгә нәкъ авыл малайлары шикелле агач атка атланып чыкты. Инде бу юлы бирегә ничек килеп чыгар, беркем дә белми. Шулай итеп, игътибар! Сәхнәдә Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, республиканың Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Равил Шәрәфи. Бик зур рахмат. Бик зур рахмат. Хайырлы кич, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле безнең иң танылган шәхесебез Минтимер Шәрипов. Монда бу юлы нәрсәгә атланып чыгар икән дип сөйләштеләр. Үз аягың белән чыгуга җитми икән. Шул сәхнәгә атлап чыгарык аягыңнан, һәм аннан вакытында чыгып китә белгән акылыңнан аермасын Раббан. Рауль абый, моннан нәкъ 10 ел элек булып узган кичәгездә сезгә берничә сорау биргән идек. Инде шул ук сорауларны янә кабатлыйбыз. 10 ел эчендә фикерегез ничегрәк үзгәрде икән? Ә без экранга карап, чагыштырып барырбыз. Шулай итеп, Моңа кадәр сез кабул иткән иң кыйммәтле бүләк. Безнең иң хөрмәтле беренче президентыбыз Минтимер Шәймиев тарафыннан бирелгән фатир. 10 ел элек ул сорауга ничек җавап бирдегез икән, карыйк? Сез кабул иткән иң кыйммәтле бүләк. Менә әле без узалып киткән йорттагы фатирым. Аны миңа президент Шәймиев бүләк иткән икән. Яхшы. Рауль абый, иң кадерлесе нинди бүләк ул? Анысы Аллаһ тарафыннан миңа бүләк ителгән хатыным Раушания. Экранга карыйк. Иң кадерлесе Хатыным, анысы Ходай бүләк иткән. Артист сәхнәдә образлар исеме астында яшәргә мәҗбүр. Хөр күңелле Шәрәфигә бу нигә кирәк? Хөрлегемне тагын да ныгытыр өчен. Моңарчы ничек җавап бирдегез икән? Ширлиц исеме астында яшеренеп яшәгән Исаев кебек, артист та образларга качып яши. Хөр күңелле Шәрәфигә бу нигә кирәк? Хөрлегемне саклар өчен. Равил абый, күңел картаймый диюләре дөресме? Дөрестә, менә элегрәк мин яшь чагымда уйлый идем. Әгәр кеше картайса, күңеле дә картайса иде. Гел яшь кала дип әйтәләр дип. Мен әйтәм, ул яшь булса, үләсе килми башлый бит. Дип. Шуңа күрә ул да картайсын дип теләгән идем. Хәзер biraz fikir үзгәрде. Чөнки үзем картайдым да, минем күңелем үземә караганда картарак тоела.
Рауль абый, 10 ел элек бу сорауга ничек җавап бирдегез икән? Күңел картаймый диюләре дөресме? Дөрес. Мин гомер буе картлыктан куркып яшәдем. Нәйдәм кеше картайса, аның күңеле дә картайса иде. Картайган сайын хәзер икенче фикергә киләм. Ярый әле Алла саклаган, күңел картаймый. Күңел картайса, хәзер яшәүнең бер кызыгы булмас иде. Рауль абый, әмнә 85 яшьлек тәнегезнең күңеле ничә яшьтә? 90-да Экранга карап алыйк. 75 яшьлек тәнегезнең күңеле ничә яшьтә? Минем яшьтән нәкъ 52 яшькә яшьрәк. Мин 23 яшьтә театрга эшкә урнаштым. Күңелем ул чактан инде булса, хәзер дә шул. Үзгәргән. Әгәр дә кая теләсәң, шунда илтә торган машина килеп туктаса, нинди маршрут сайлар идегез? Мин гомер буе хыялланам, иксез-чиксез галәм киңлекләренә очарга. Әгәр дә шундый машина килеп чыкса, хатынымны алып, икебез бергә очып китер идек. Һәм анда киткәч кайтып булмас сыман тоела, без киткәннән соң кешеләргә мәшәкать тә калмас иде. Экранга карыйк. Кая теләсәң, шунда илтә торган автомобиль килеп туктаса, нинди маршрут сайлар идегез? Яшәк чакта бер әңгәмә вакытында миңа сорау бирделәр. Чит илдә булганың бармы дип. Минем булганым юк. Юк дип әйтәсе килми. Аның каравы үлгәч минем җаным бөтен галәм киңлекләрен урап йөрер дидем. Әгәр дә инде шундый хәзер транспорт килеп чыга икән, тере вакытта галәм киңлекләрен урап кайтыр идем. Шулай ук. Әйе, афәрин Рауль абый. Афәрин, Равил абый. Сез нәкъ шул ук, ләкин кабатланмас шәрәфи. Рауль абый, хәзер хөкүмәт тәбрикләвен кабул итегез. Татарстан Республикасы рәисенең тәбрикләү хаты килеп иреште. Мөхтәрәм Рауль Шиһабулы, сезне 85 яшегез тулуыңайнан чын күңелдән котлыйм. Мәшһүр артист, легендар Щепкинчылар мәктәбенең иң күренекле вәкилләреннән берсе буларак сез республика тамашачысының олы мәхәббәтен казандыгыз. Гаять бай иҗатыгыз өчен лаек булган дәүләт бүләкләрегез һәм мактаулы исемнәрегез кебек үк халыкның ихлас яратуы, күп кырлы көчле талантка, иң югары камиллек дәрәҗәсенә җиткерелгән актерлык осталыгына ия булуыгызның ачык дәлиле. Яшәү дәрте ташып торган күркәм хылык фигылегез, сирәкләргә генә бирелә торган ышкынлы юмор һәм тәэсирле драматик хисләр белән сугарылган нечкә психологизм, һәр нәрсәне җиренә җиткереп эшләү сәләте, булар барысы да сәхнәдәге уңышларыгызның һәр ролигез җанлы, чын ышандыргыч булуының нигезен тәшкил итә. Күңелле форсаттан файдаланып, күп еллар дәвамында нәтиҗәле эшләүгез татар халкының мәдәни традицияләрен саклауга һәм баетуга олпат шәхес буларак катлаулы да мактаулы да максатка җәмгыятьне әхлакый һәм рухи яктан тәрбияләүгә зур өлеш кертүегез өчен сезгә олы хөрмәтемне һәм рәхмәтемне белдерәм. Шунысы куанычлы. Сез бүгенге көндә дә сәхнәдә театр дигән мауктыргыч дөньяга язмышыгызга язылган, йөрәк кушуы белән сайланган һөнәрегезгә тугры хезмәтегезне дәвам итәсез. Тамашачыларыгызның алкышлары залларда әле тагын озак еллар буена тынмасын. Аларның җан җылысына, яратуына җавап итеп, илһамланып, иҗат итәргә язсын. Тирән ихтирам һәм үзегезгә, гаиләгезгә иң изге теләкләр белән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Рөстәм Нургалиевка үземнең тирән рәхмәтемне белдерәм. Шул хәтле матур сүзләрне ишетергә кирәк бит. Рәхәт. Хәзер сүз Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәриф улы Шәймиевка. Рәхим итегез, Минтимер Шәрифович.
тамашашыларыбыз, біз көптен түгел гана Тазиденовның шушындай юбилей кешесін бик матур иттеріп уздырған едік. Менің бүгін бір шик түшті. Бүгінгі бұл кеше башланыр мекен, юк мекен дейім. Шын көңілімнен айтам. Чөнки мен бүгінгі юбилейдің нешек иптешін жаратқанын білем. Оның күннешкенін де білем. Ол бет не үшін ұзақ шықмай тұрды бүгін. Мен шешек көтеріп кірдім. Айтсам айтайын енді. Біз бірге отырдық, менің шешек тұттырдым қолына. Шуны тұттырғанда бүтін сенің yazғанлар еске düştü. Сен бет аны өзіңнің yazуларыңда айтасың. Бұл ол менің үшін хатыным ғана түгіл, ол менің сүйген жарым, менің ең қорыққаным, ол сүйерке болып қалмасын еді. Деп айтканың. Шулай бет? Әлі алайғырада түгіл, әнеде ол мен. Az қазір жеміш ортасын ғана келейін. Мен әбет турында ойламадым. Шешекні рәхәтләніп қолға тұтып, айтамын, мұны көрге шықмас бүгін. Мына қаршымызда отыра. Әлі шешекінді алып та кеттілер біздің. Сен алдыртқан саған. Мен айтамын, күнне шыннап яратам екен, күнлешем екен дейіп, шешекіні алып шығып, көтеріп тапшырдым. Мен айтамын, нәрсе болса шул болыр. Yazmıştan uzmış yok. Şeşek. Şerefi, Ravil есть, Ravil. Şul şeşek mında kelip gittim уже. Şul men bergen şeşekni mında ketirdigiz уже. Onda şeşek tuğ bel o. Yok, onda menden başka jigitler тоже бар еді, ya. Шуны айтам, шул. Сен бүгін дұлқынланып, ұнтып жібергенсің өзіңнің берген ұнтыларыңна. Шулайдың бет. Шулай деп yazғансың да, мен аны оқыдым да. Менің хатыным сүйерке болсын. Менің үшін дедім. Әйе. Ол сенің үшін сүйерке болға шул. Сүйеркені бүтінші сүйе. Тәк дамал ойлап шығарылған сөз түгіл. Ол менің кеген әбі? Шулай тиыла ол. Енді сен де алғышқаш, мұнда білмем енді біз қалған мұжиклар нәрсе ойладыр қаладыр, а? Бұталы бітерлер ме? Yok, biz oyladık mağınşı but almayız deyip. Buna sen hazır butadım. Şunday artist bulurga tiyiş. Şunday şahıs bulurga tiyiş. Тұрмыш бит ол қатлаулы. Біздің тұрмышта бүтін халқыбыз ярата тұрған, халқыбыз шанып, оны енді көрәсе келіп, нешік фикір ерті, нешік тұрмышының қатлаулы сұрауларына жауап бере екен бұл дейіп, мұны келіп қарау, үйрену бигірек те енді юбилей күндерінде болса, нықлап тыңлап та отырсаң, бұл бек зарур мәселе уақиға деп айтар едім мен. Чөнки сенің ол жақтан өз фикірің бар, өз қабылаң бар. Мен шуңа көрә дә суады шәшәк көтәріп барып отырдым. Енді Құдайым ахыры қайырлы болсын енді. Онысын әйтергә дә қорқам енді. Бana şuşlay әйткән сүзең, язган сүзең,
карашың безнең йөрәкләргә менә без өйрәнгән инде син яраткан өчен, сине җитди кабул иткән өчен, аны мин бүген әйтмичә калмыйм. Халык белеп торсын. Халык белеп торсын. Рушаниядә яшәү җиңелрәк булыр. Шуңа күрә менә рәхәтләнеп яшәгез. Шулай ук яратышыгыз. Моннан соң инде бөтен кызыгып йөргән җегетләр, алар аңлый инде моны. Аңладылар дип уйлыйм мин. Иң мөһиме менә шундый булып тугансың. Халык шушы чаклы халык җыеп яраткансыз, сезне яратканга без киләбез. Бу бик зур бәхет безнең тамашачыларыбыз өчен. Шундый шәхесләребезнең булуы. Мин моны чын күңелдән әйтәм. Чөнки мин үзем беренче класстан алып татарча укыган бала, аның нәрсә икәнен беләм. Шуңа күрә менә синең тарафтан әйтелә торган хатын-кызларга карата булган мәхәббәт ничек булырга тиеш, ничек син аны тоясың, башка хатын-кызлардан ничек аерасың, менә шуларны берничә җөмлә белән язып, әле мин аны ярый таптым әле. Акыл өйрәтәсең. Аңа дөрес, чөнки аңа колак салмыйча булмый. Менә шулай дип әйтер идем мин. Инде шушындый шәхесләрнең булуы мондай кеше күп була алмый. Әле тагын бер безнең тормышта бер ни булган икән. Шурашу дип әйтим инде. Без икебез дә бер вакытта сельхозинститутка экзамен биргәнбез икән. Ул да керәсе килгән 1 ел, 54-нче ел. 54-нче елда. Түгел син бит анда әйтәсең, значит, Шәйми артыннан химияны бирә алмадым дип. Минем бөтен документ бар. 54-нче ел. Мин аны башта ишеткәчтән инде шул чаклы борчылган идем. Мин әйтәм, зәрә үзем үткәнмен, синең белән бергә артиста буласы калган. Азы әйтүе авыр. Җиңелрәк булыр иде. Кемгә ничек? Кемгә ничек? Шуны әйтәм, менә халкыбызның шундый зирәк акыллы, бит акылсыз булмый андый эшләрне эшләп. Менә халкыбызның бөтен әһәмиятен яулап алып, игътибарын яулап алып, менә шулай итеп һава торышы нинди булуга карамастан, яз ничек килүгә карамастан, менә шулай итеп киләбез бит рәхәтләнеп. Карыйбыз, горурланабыз бит. Горурланабыз. Моннан да менә бит инде күптән түгел генә бергә сезнең кулга-кул төшеп эшли торган Таҗетдиновның юбилеемызды да бит нема итеп. Күп түгел бит. Мондый җегетләр. Менә күп артистлар арасыннан дөресен әйткәндә данлыклылары инде РСФСРның да халык артистлары булып, үзебезнең республикада халык артистлары булып танылган, мондый данлыклы, акыллы, зиһер йөртә торган, безгә тәрбия бирә торган шәхесләрсез. Шын күңелемнән әйтәм мин. Ул без әйткән әйбер, без көн саен әйтәбез. Инде теге властьта эшлисең, кайда эшлисең? Эшең шул булгач эшләтергә дә кирәк. Но сез әйткән халык күбрәк тыңлый. Күбрәк йөрәгенә сеңдереп калдыра. Менә моның әле без кайчагында аңлап та бетермибез. Нинди сезнең ролегез зур булачак. Халык белән сөйләшү өчен халыкка үзегезнең фикерләрегезне җиткереп, сеңдереп калуыгыз. Менә бит элек-электән үк безнең инде юморист артистларыбыз элек-электән сагынып сөйлибез бит. Һаман фәлән спектакльдә менә бит ничек уйлыйлар иде дип, бөтенебез сагынып сөйлибез, кабатланмас кебек тоела бит. Ул бит
Хуҗа Насырдин инде ул бөтен дөньяга билгеле. Аннан башка да бит үзебезнең театрыбызда әле тәрбияләнеп үскән юмористлар булды, бар. Аллага шөкер. Шушы хезмәтне булдырып чыга алганыгыз өчен мин сезгә кем генә моның белән шөгыльләнмәсен, чын күңелемнән, бөтен халык исеменнән, шундый рөхсәт булса, баш иеп, инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Озак гомер матур итәргә теләгән. Юк, чыны да шулай бит. Менә инде әлдермештән әлмәндерне куйдылар. Куйдыгыз бит инде. Минем уйлавым буенча, аны сез дә шулай уйлыйсыз инде. Безнең яшәгән бу заманыбызда мондый әсәрнең туганы юк иде әле. Чөнки бу әсәрнең драматургын да әйтик. Кем генә нинди өлешен генә язмасын, нинди генә өлешен башкармасын, һәрберсе безнең иң күренекле даһи язучыларыбыз һәм артистларыбыз. Менә исегезгә генә төшерегез. Һәрберсе шундый. Туфаннан алып барыгыз да менә шундыйлар бит. Бу Аллаһ Тәгалә үзе халыкка бүләк итеп биргән кебек. Чында шулай бит. Шушындый әсәрнең тууы без исән чакта, безнең гомердә. Инде бездән соң аны безнең балаларның балалары менә шулай тыңлап утырырлар, диккать белән. Андый әсәрнең булганы юк иде. Кем менә кайсы яктан гына карасаң да. Нинди артистлар уйнаган, нинди драматурглар, нинди музыкалар язылган. Ис китәрлек бер күренеш ул. Шуның инде дөресен әйткәндә сезнең уйнавыгыз, башка шундый даһи артистларның шушыны уйнавы, Туфан агайның шуны язуы, ул үзе бер бәхет барыбыз өчен. Бәхет ни өчен ул һәр көн кабатлана торган әйбер түгел. Һәр көн кабатлана торган әйбер түгел. Әле мин аны дөресен әйткәндә хәзер инде Аллаһка шөкер бит. Балаларны җырып чыктык, бер җырып чыгабыз инде. Бөтен дөньяга таныттык бит инде. Менә бу 12 ел чорында без булгар белән шөгыльләндек сезнең күз алдында. Инде мин андырсын әйткәндә алданрак президентлыктан үземнең китәсем килүдә шул иде. Менә шушы катламнарны күтәреп булмас микән дип тарихи катламнарны. Менә инде сезнең алда мин башкача сүз әйтә алмыйм. Мин аны әйтмәс тә идем. Бу бит бик зур җиңү булды безнең. Бик зур җиңү булды. Мин моны кайчан да уйлыйм, бу теге асырларга бер генә мәртәбә була торган әйбер ди. Ирекле рәвештә ислам динен үзебезнең республикада бөтен дөнья алдында таныту, ул дөресен генә әйткәндә, сез тарихны барыбыз да яхшы беләбез, безнең канлы тарихыбыз. Ул бигрәк тә бу мәсьәлә буенча динне ирекле рәвештә кабул итү, шундый ирекле рәвештә Владимир Владимирович Путинга да рәхмәтләр әйтәсе килә. Чөнки хөкүмәт аны бәйрәм иттереп бөтен дөньяга таныттык бит. 1100 еллыгын ислам диненең кабул итүне ул тарихка кереп калды. Бу менә инде ничек дип әйтим, Аллаһка шөкер, шушы эш белән шөгыльләнгән кешеләр монда басып торалар. Үзе бер зур бәхет ул. Үзе бер зур бәхет. Каян килер иде ул? Менә шушы эш башланып, шушындый җегетләр табылып, шушындый командалар, археологлар мал. Безнең бөтен структура дөресен әйткәндә бар. Нинди генә зур эшләргә тотынсак та. Навет, бу дөнья күләмендә хәзерге вакытта күрсәтелде. Ислам дине ирекле рәвештә Татарстан җирлегендә, Болгарда кабул ителгән бөтен дөнья кайсы яктан гына карама, чөнки без инде ЮНЕСКОның
хәзер бөтен тәртибе белеп эшли торган җегетләр, ул шушы барлыкка килде. Барлыкка килде. Менә без сезнең белән утырабыз бүген шушы мизгелне үзебезнең баштан, үзебезне уйлап менә кичерү бу. Кичерү, үзебезнең баштан кичерү дигән нәрсә бу. Бу булмас иде менә. Ничектер Аллаһ Тәгалә кушып, шул чагында Президент эше бетмәс, башкасы бетмәс диеп, эшләсә эшләнгән, күп эшләнгән диеп, башка килеп, менә шушы эшкә тотыну 12 ел элек менә тотынган идек. Талгат Таҗетдинга, башка дин әһелләребезгә, күп кешеләргә, үзебезнең республика җитәкчеләренә барысына да рәхмәт. Менә шушыны biz җырып чыктык бит. Бу бит уйламасаң гына, уйлап карамасаң гына тирәннән. Бу башка килә торган әйбер түгел. Мин аны менә чын күңелдән әйтәм. Әйтәм, Аллаһ Тәгалә шушыны күрәсен кушкан инде. Шушылай булырга тиеш диеп. Ирекле рәвештә бит кабул ителде. Ирекле рәвештә. Мин моны ни өчен әйтәм? Тынычланып калмаска. Әле менә хәзер башланып китте. Сезнең бик матур юбилеегыз. Менә бик матур сезне башлап җибәрдегез. Әле форма яхшы. Хәзер безгә бу мәсьәләне, Болгар мәсьәләсен инде ул дөньяга танытканбыз икән. Без моның тирән әйтергә тиеш. Тирән әйтергә тиеш. Ул көн саен була торган әйбер түгел. Моны без инде сеңдереп, күңелгә сеңдереп, яңадан мәңгегә кабатланмаслык булырга тиеш бу мәсьәләләр. Менә шушылай исбат ителде. Ислам диненең кайдан килүе, ничек килеп чыгуы, ничек барлыкка килүе, бу шул чаклы зур. Мин әйтер идем, казаныш. Аны әле мин ни өчен әйтәм? Менә шундый шулай иттереп сөйләшергә мөмкинлек булмаган иде. Әлбәттә бик шушы арада эшләнде бит инде бу эшләр. Бөтен ягы килгән. ЮНЕСКО аша да узды. Инде мин аның тәртибен беләм, тәртибен белмәсәм алай дип әйтмәс идем. Алай дип әйтмәсәк, без аңа тотынмаган да булыр идек. Шуңа күрә күпме хәзер мөселманнар килә. Күпме мөселманнар килә. Талгат Таҗетдинга инде баш иеп, күпме рәхмәтләр әйтергә кирәк. Ул беренчеләрдән булып йөри башлады. Монда Минтимер Шәрифович тотынсак, без моны җырып чыга алабыз дип. Менә аның тарихы да шундый. Җырып чыгабыз без моны. Чөнки дөрестлеге бездә дип. Менә әле мондый формада мин моны аңлатканым да юк иде. Менә көннәре шундый, дөресен әйткәндә, бу теге сезнең юбилей көннәре менә шундый данлыклы көннәрдә уза. Менә Ходай үзе шушылай кушкан кебек иттереп уза. Безнең хәзер иң дөресе эшебез Болгар мәсьәләсен мәңгеләштерү. Икенче кат бәлкем буладыр инде. Моны хәзер мәңгеләштерергә кирәк. Мәңгеләштерү юлларын без беләбез. Безнең хәзер бик яхшы командаларыбыз бар, археологлар, тикшерүчеләр, шәп командалар бар безнең хәзер. Бөтен эшне белеп, ЮНЕСКОның бөтен күрсәтмәләрен аңлап, эшкә ашыра торган җегетләребез, кызларыбыз бар. Мин моны ни өчен сөйлим, әле беренче мәртәбә сөйлим бу турыда. Беренче мәртәбә, чөнки шушындый мөмкинлек хәзерге вакытта безнең ачылды. Менә эшне башладык. Хәзер Свияжский белән Болгарга ел саен килә 600 мең турист. 600 мең турист. Моны әле кайбер инде әле сез гел белмәгән яклары бар. Болгарга бик хәзер халыкны тартыла. Бөтен Рәсәйдә татарлар кайда яшәячәк, алар тартылачак. Минем анда шигем юк. Безнең хәзер
иң мөһиме Булгарда шартлар тудыру. Менә хәзерге вакытта гостиница бар дибез. Гостиница бар дибез. Ул гостиница бик кыйммәт, теге без ул чаклы кеше булыр дип уйламаган идек. Анда хәзер кыйммәт тә и кеше дә әз йөри. Шабыгыз шап, ул дөрес шабасыз, икебезгә дә безнең бер яш. Мин бөтен яшьләрне биреп чыгып китәм. А? Ничек? Җыр? Югала. Мен әйтеп бетерәсем килә, шын күңелемнән. Сезнең алда бит, сезнең алга килеп баскан бит, без җаваплы бит. Ни өчен әйтәм? Менә Аллаһка шөкер, хәзер башлыйбыз. Яңа гостиница төзергә Булгарда. Ул гостиница киләсе елга әйбәт кенә, менә инде вакыты дип инде быел башласак, киләсе елга без аны төзеп бетерсәк, Алла бирсә. Без аны ни өчен әйтәм? Русча әйтсәң, теге доступный гостиница булырга тиеш. Бәһәсе арзанрак булырга тиеш. Аннан булай кешеләр балалары белән, семьялары белән килә торган булырга тиеш. Балаларын, семьяларын менә килеп, урнашып, күпме яшәргә телиләр. Гел буш булмый ул. Түләргә туры килер, но хәзерге кебек түгел. Менә шул якларын карарга хәзер безгә. Менә бу эшне киңәйтергә кирәк безгә. Менә былай гына ярты юлда калдырырга ярамый. Ярты юлда калдыра торган эш түгел. Халыкка бөтен мөмкинлек булачак. Алла бирсә, метеорлар җибәреп, инде аның өстендә эш хәзерге вакытта барат. Шулай ук бөтен мөмкинлекне ачарга халыкка килсеннәр, карасыннар, Татарстаннан гына түгел, кайда яшиләр, татар милләте кешеләре. Аны шулай эшләргә ул шулай уйланган да инде безнең. Ну бит бара теге конкуренция бара, халык күбәя. Но булсын, күпме бар халык, шуны хәленнән килерлек иттереп, без моны оештыруда эшләр. Менә бу бик зур эш булачак. Аның бит әле шулай иттереп без Булгарны менә шулай иттереп аякка бастырырга тиешбез. Аякка бастыра. Ул безнең изге җиребез. Изге җиребез. Менә как? Мине кутлап җыр-җырларга кушалар сезгә. Мин җырлый белмим. Шунысын әйтеп калам. Чын күлемнән. Хәзер даже шундый эшләргә дә тотындык. Чынлап шундый эшләргә хәзер Булгарның бөтен эштәлеген юк,
қол шағып қана сіз мені қуа алмайсыз. Бұлғар ұзаққа кетті дейлер. Білем мен шулай кеткенін. Бұлғар ұзаққа кетті дейлер, мен бұлғар тұрында сөйлесім келелі. Не үшін айтам, әлі сіз де білмейсіз болсын. Жоқ, әлі ол да білмей бірсін. Не үшін айтам мен? Біз қазіргі уақытта бұлғар темасына мультфильм ішлей башладық өзі. Ол кішілер балалары білән келгештін, неткештін, значит, урнашқаштын, гостинциларға, нелерге Алла берсе. Алмағашларын сұрайлар. Барлап мı? Yok, мұны сіз біліп тұрға тейіш, мен шымағын айттым. Көптен сөйлешкені біз жоғай. Қоя гармон. Акапелла. Ey almağaçları, sayrey sandık ağaçları. Sayrey sağındıra başladı. Ey almağaçları sağındıra başladı. Sayrey sağındıra başladı. Yaş gelinler işitten koyta birlinne olgan kebek biyanalar balla qarayıp elinde qalgan kebek. Ey almağaçları, sayri sana doğaçları. Sayri sağındıra başladı. Mana zırlattılar. Mında siz nerse talep etseniz de haydi şunu şerh alayım. Mında şular kirat var oldu bir kruta. Ile senin gözler sihirli mi? Bana sana qarasan şunu Var mı ne biraz? Var mı ne? Var. Bana aytmadın bit. Yok bana Biz bildiramız dey. Min miteyge xatlar yazdım, İpişmağı yandı mitey minge xatlar yazan. Jonas. Yok. Malay öldü qayt deyip. Mitey minge cevap bergen ikincisini tap deyip. Bana ayttın bitmesi. Bana da yırlap bergen. Yok. İğlan etik. Sen bana silvediniz bitinde bugün. Siz özünüzün nasıl silganını tutup barasız? Yok, buna tağın bir qat aytırak uçtular. Yok, şындап. За особый вклад в развитие театрального искусства, многолетнюю плодотворную творческую деятельность, орденом Дуслык награжден артист драмы государственного бюджетного учреждения Татарский государственный академический театр имени Галиаскара Камала Шарафиев Равиль Шагапович.
Иртәгә тапшырылачак ул. Но бу орденның медалі бар, давайте хәзер тапшырыйк. Болғаш болсын. Қайда ол? Килеп җитмәгән иртәгә була диделәр, Минтимер Шәрипович. Монда Менә гына тагып торыйм. күрәселәр бар икән. Гына алгын шыгына ул. Равил белән бәйләнсәң нәрсәдә буласын сизәдер инде мин. Но булай ук булыр дип уйламаган идем. Булай ук булыр дип уйламаган идем. Мин дөресен әйткәндә бүген минем чыгуның да ни иде әле. Мен әйтәм, сүз арасында әҗәл бит инде ул. Сөз арасында әҗәл белән сөйләшеп, азрак гомер узайтып булмасмы дип яшь бара бит инде. Аны Равилгә орденын да бирә кирәк, барсын да бирә кирәк, яшәтергә кирәк, чөнки ул безне яшәтәчәк. Аның кулында калабыз хәзер. Әйттем бит инде, без институтта бер елны бер курска кирип кала язганбыз. Шуңа күрә безнең бер юморист артта калган. Сез ике авылга киткәнсез, Ринат белән. Шуңа күрә ни? Күңел күтәренке, Аллага шөкер. Мана төгәлләп әйтеп буламы, киләчәккә өмет белән әйтеп буламы, нәрсә генә уйлап, нинди генә фикер әйтмә, монда әйтәсе килә шуны, яшәсен безнең яраткан биек артистыбыз. Яратабыз без сине. Бик зур рәхмәт сезгә, Минтимер Шәрипович. Бик зур рәхмәт. Исәнлек, саулык, иминлек барыбызга да. Рәхмәт. Шуңа күрә дөньялар ничек кенә бармасын, ничек кенә булмасын, ышанычлы рәвештә, дөресен әйткәндә, барда тәртип булыр дип ышанып яшәргә кирәк. Иң мөһиме шул. Бик зур рәхмәт. Заслуженный артист үзе карасы инде нишләргә икән. Сиңа бәхетләр телибез, сүз байлыгы, тапкырлык. Булар сездә калсын да, сездә булсын да, сезгә кирәк тә ул. Амин. Hürmetli iптәшләр, Минтимер Шәрипович Татарстанның президенты булды, бик авыр мәлләрдә, бик күп хәсрәтләрдә кичерде, авырлыкларда кичерде, хәтта Шахрай дигән кеше аны читлеккә тыгып, Мәскәүгә алып китмәкче дә булдылар. Шул вакытта мин Дәүләт Советына телеграмма җибәрдем. Депутатлар президентыбызны яклагыз дип.
Һәм дөрес булды, яклады безнең халык. Безнең Татарстан Минтимер Шәймиев исеме белән бөтен дөньяга таралды. Biz аңа uzun гомерләр телибез. Әле ул президентлыктан киткәндә әйтте, бөтен бик күп эшләр эшләде, һәм тагын да дәвам итсен. Рәхмәт. Раул абый, әлеге кичәгә әзерлек барышында сез мине кыен хәлдә калдырудан курыкмагыз, язылган программа буенча гына бармагыз дигән идегез. Һәм без шулай иттек тә. Равил абыйның үзенә әйтеп тормыйча гына сюрприз ясарга булдык. Камал театры сәхнәсенә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнехановны чакырдык. Минтимер Шәриповдан соң чыгуы жеңіл түгел, конечно. Но все нормально, жырлатмагыз гына. Мөхтәрәм ватандашлар, дорогие татарстанцы, хөрмәтле кунаклар, хәерле кич исәм, добрый вечер. Так, юбилар үзе мондамы соң? Шәрәфи мондамы? Монда. Ну, Рауль Шихапович, хәлләрең ничек? Молодец. Сез бик әйбәт күренәсез, молодец. Молодец, бик матур күренәсез. Сез безнең горурлыгыбыз, озак яшәгез. Так, значит, менә кичәне башлап җибәрәбез. Ну, мин озак сөйләмәм, наверное. Әйтәсе сүзләр әйтеп бетелде шикелле. Шуңа күрә хөрмәтле юбилярыбыз, хөрмәтле Рауль Шихапович, сезне юбилеегыз белән сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, бәхет телибез. Сез бик бөек шәхес, сез легендар артист. Без сезнең белән бик горурланабыз. Бәхетле булыгыз, озак яшәгез. Сезгә күп уңышлар. Так, значит, менә монда барыбыз да ишеттек. Шәрәфигә Дон Кихотны уйнатмаганнар икән. Так, в чем причина? Юк, сез ул Дон Кихотны шул кадәр кем дип белдегез соң? Вы что это, Шәрәфидан кай җире артыганың? Это же Хуҗа Насретдин. Так, значит, давай, министр мондамы безнең? Аюпова здесь, нет? Кайда? Шителдә. Аның урынына бер кеше бармы соң? Так, кая ул безнең? Покажись. Ты давай ей большой привет передавай. Так, нәрсә соң бу? Әйдәгез, давай, Дон Кихотны куярга кирәк, министр культуры. Это же легендарный артист, ул бит 100 елга бер генә туа торган артист. Но монда инде күбрәк режиссерларга әйтергә кирәк. Режиссеры, вы давайте не будьте такими крутыми. Бюджет есть, деньги есть, артист есть, работай. У нас лишних денег нет. Эшләргә кирәк. Так. Но, безнең бит монда артистлар күп. Гомумән, сколько вообще, безнең труппада ничә кеше соң? Санаган юк. Ну, артистлар күп инде алар хәзер теге. Әтәдә бетәдә артист, ну. Ничә кеше кем белә? Ничә? Ничего себе. Мин 5-6 артистны гына күрәм награждениедәге.
Bir ok yüzler bulgaç, men aytam buların trupпасы şunun kadar gınadır endi. Так, значит, для сравнения, Райлмында ма Садырев, Буа театры? Нече кіші сіздің труппада? Неше? Ничего себе. Сен бір өзіңе бір спектакль ойнап бергеш, мен өзің гына деп ойлаған ем. Ана труппаны аны зур тұтарға керек ме екен? Дон Кихотны обязательно қоярға керек. Сіз давай Шарафиға аяқ шалмағыз, барыбір жеға алмассыз. Жақсағыз да смотреть ол бейіктен шабірігіз де қалмай. Но біздің Рауль Шихапович это очень умный артист, очень хитрый. Аның шекілі хитрыйлар дүнияда жоқ, хайлакарлар. Мына мен архив документлары белән таныштым. Значит, бұлар шамқай белән сүз қойышалар. Мына 60 яш тулгач, значит, икебез дә шул көне театрдан китәбез дип пенсияга. Ну, шамқай китә, бу кала. Ну, молодец. Настоящий Хуҗа Насретдин. Значит, тагын бер эпизод. Шарафиның 75 яшьлегендә, значит, бұлар тагын шамқай белән сүз куешалар. Менә ашасын ашадык, яшисен яшәдек. Менә хәзер тиз генә Сабантуй концертларын эшлибез дә, матур чакта бу фәнни дөньядан китәбез дигәннәр булар. Шамкай китә, бу хитрет итә тагын. Но әҗәл белән булат бар. Сез безнең кадерләребез узак яшәгез, бәхетле булыгыз. Но безнең Рауль Шихапович тагын бер истәлек. Значит, булар федеральный Сабантуйда Минтимер Шарипович белән Сабантуй карап утыралар. Шунда Минтимер Шарипович әйтә: "Ну да, Шарафи, менә мин урынымнан китсәң, син театрны ташлап китәсеңме?" ди. Ну, Шарафи әйтә: "Ну, президентлыктан китсәгез, точно китәм" ди. Менә Минтимер Шарипович китте, рәхмәтне кайсыгызга әйтергә соң инде? Молодцы. Безнең Рауль Шихапович ул фикерле артист. Аның ул бәйсез кеше. Менә кая вакытларда миңа органнардан җиткерәләр, Шарафиев менә төп игътибар, значит, спортка китә, сәнгатьне соңга сукмыйлар дип әйтәләр ди. Ну, Рауль Шихапович, сезнең кебек магиканнар булды, ул сәнгатьнең кайсы җирен үстерәсең инде? Үсәсен үстәгез бит инде сез шепкинчылар. Молодцы. Анары менә Минтимер Шарипович шушындай сүз әйтте Шарафиев интервьюда. Значит, менә Рөстәм Нургаличның киңәшчесе булыр идем дип әйтте. Әйдә, давай эшләргә кирәк. Но мин сезне, конечно, киңәшче итә алмыйм. Но киңәшчесенең киңәшчесе итә алам. Риза. Но бүләккә килгән нәрсә кирәк, нәрсә бүләк итәргә? Бәйрәм бит инде. Инде машина җиткән. Машина? Ну, хәзер машина белән кешене шаккатырып булмый инде. Аннары сез бит... Юкмы? Аннары сез бит машина таныклыгы белән велосипед катланып йөрисез, шуңа күрә сезгә. Давайте мин сезгә Кукмара итеге бирәм, үзе йөри. Ансы да ярап торыр. Значит, давай, не. Бүләк булгач бүләк булсын, половина стоимости. Бүгін банкет буламсың? Ураза, банкет жоқ. Обязательно эшләргә кирәк. Шәй эшләргә була. Ярар, аны эшлибез. Половина стоимости сегодняшнего Рөстәм банкета. Нургалич кирип, эчеп чыгыгыз чәй. Обязательно. Моны барсында менә түләргә кирәк башта. Аны безнең. Давай вот Садриев түләсен. Раз. Ул кыйбатка чыкмый, ураза шуңа күрә. Сезгә Рауль Шихапович, сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, бәхет. Сез бәхетле кеше. Без сезнең булуыгыз белән бәхетле. Сезгә озын гомер телибез, бәхетле булыгыз. Удачи, успех, бик зур рәхмәт. Татарстан Республикасының атказан артисты Эмиль Талипов. Рәхмәт.
Раулявый хәзер сезне Муса Җәлил исемендәге Татар Дәүләт Академия опера һәм балет театры тәбрик итә. Минкус Дон Кихот балетыннан Адажио.
Премьер Татарского государственного академического театра оперы и балета имени Мунса Джалиля Михаил Тимаев и прима-балерина театра Аманда Гомес. Сахнада опера һәм балет театрының директор урынбасары Юрий Павлович Ларионов. Выбрали для поздравления Рафиля бы вот этот отрывок из балета «Дон Кихот». Это один из самых солнечных спектаклей нашего театра. Вот я вот за этот месяц уже второй раз выхожу на эту сцену, чтобы поздравить второго аксакала этого театра, Равиля Бы. И могу сказать, что вот они и Равиль Бы – это как луч солнца. Они всегда улыбаются. Вот ему уже 85 лет, а с его лица до сих пор не сходит улыбка радости, света. И я думаю, это неспроста. Это, видно, вот театр обладает такими свойствами, что его артисты улыбаются. Это, я вот сравниваю, видно, этот театр с солнцем. А вот Равиль Бы и ему подобные артисты этого высочайшего уровня, это лучики этого солнца. Поэтому я вас всех зрителей поздравляю с этим театром. Равиль Бы, от всей души я вас поздравляю от имени нашего театра с вашим грандиознейшим юбилеем. Я чувствую здесь вот какое-то ощущение, что что-то я не додал. Я ему все подарил уже за кулисами. Не волнуйтесь. Большое спасибо, Юрий Павлович. Рауля бүйінді Дон Кихотлы Испаниялардан балық бистесіне әйләніп қайтық. Сәхнәдә Балык бистәсе муниципаль районы башлыгы Исламов Радик Рәмисулы. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле, иң якын, безнең иң горурланган, иң яраткан якташыбыз Равиль абый. Сезне бөтен Балык бистәсе халкы исеменнән, үземнең исемнән зур ачык юбилейгыз белән котлыйм. Без гел горурланып, гел сезне сагынып китеп калабыз. Безнең районда 2 урам бар, иң матур урамнарның берсе сезнең Сылтан авылында, туган авылыгызда, икенчесе Балык бистәсендә, сезнең исемдә ул. Бик горурланабыз Равиль абый белән. Рушания апа белән бергә икегезгә озын гомер, исәнлек, саулык, бәхетле булып, матур гына яшәгез. Рушания апа, чәчәк сезгә, минем папкада булырга тиеш. Монысы сезгә әйтмәгән сүзләрем калган анда. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Якташлары Рауль аганы ылыласа, Рауль абый үзе дә райондашларын шите итми. 2019 елдан башлап Балык бистәсе районында Рауль Шарафиев исемендәге үзешчән театр коллективлары район фестивале уздырыла. Фестивальдә җиңүчене котларга Равиль абый һәр вакыт бик теләп кайта. Хәзер микрофонны тагын бер авылдашыгызга тапшырасыбыз килә. Сәхнәдә Татарстанның ат казанган артисты Илназ Минвалиев. Hayırlı işler barınız hala. Hayırlı işler, insanlar mısınız? Yar boyunda yalnız kime, Dulkınlarda tirbeler, Seğettiler tuktamı, Eğlene de eğlene
Olmaz fayda giderdim min ömür arbaсын tartıp Kışağından çıkarmadı Benyamin'i yaratıp Yalgalar ağa Delmim paylarga tabak Sanalı bir gen gümürünün Kaderi yok dünyada Beyramınızda Raulalı Sultanlarşa jırlaygalı Sultanlarşa Sen savuna bulayım alkışlap gittik gidelim hürmetli başlar Ay basıp durular rahat Bir belek kıymet bir belem Avları düzer miken Yaşın kükte gitken sayın Ömür biksiz geriken Yılgalar ağa Elmim koylarga tabak Sanalı bir gen gümürünün Kaderi yok dünyada Yılgalar ağa Elmim koylarga tabak Sanalı bir gen gümürünün Kaderi yok dünyada Hürmetli Raul abi Sizin ömürlerimizde, bizim ömürlerimizde şu şaşırdağıday Tamaşaçılarımızın bütün ömürlerimizde şu şaşırdağıday Mazur ittirip aksın idi sizin ömürünüz kebek Rahmet sizge, alkış deyimiz sizni Yılgalar ağa Elmimi koylarga tabak Sanalı bir gen gümürünün Kaderi yok dünyada Yılgalar ağa Elmimi koylarga tabak Sanalı bir gen gümürünün Kaderi yok dünyada Sanalı bir gen gümürünün Kaderi yok dünyada Kaderi yok dünyada İlnaz Minvaliyev. Hayırlı kiştağın bir kat hürmetli tamaşlar, hürmetli Raul abi, hürmetli Mitib Şerifeviç, barınızga da hayırlı kişler tileyim. Endi bugün bütün Tataristan sizin bilen gururlana maqtay, maqtana, siz maqtanılıkta rayonumuz isiminden, sultanımız isiminden, sultan da endi şunda da mine rayon hükümet başlığımız aytıp gitti. Мен өзім Рауль Шарафиев 34-ші жерде отырам. Шурым біле ғұрырланып яшим Рауль абай. Рахмет сеңа болғаныңа. Исен сау болайық барымызда. Рауль абай яшына гына түгіл, аның яшына дәрежелі еттіріп жетіп. Әлі Рауль абай исен сау сеңа 85 гына түгіл, 90-ында, 95-ін, 100-150-ін де өткерге ясын. Амин. Исен сау болайық. Рахмет. Бик зор рахмет. Инде давам итәбез. Равил абый, сезне авантюрист деген сөз йөри? Дөресме ул? Бәлки безгә берәр кыйссагызны сөйләп китерсез, ә? Авантюрист дип ни өчен әйтәсез? Сөйләп китегез әле. Ия икән кеше. Ишеткән бар иде шул, Рауль абый, ишеткән бар. Ярый, ял итә торыгыз, ярый. Яхшы, яхшы. Үзем әйтмәгәч, утырыгыз хәзер. Авантюра дигәннән, кадерле дуслар, мин үзем авантюрист, әзрәк авантюрасы бар кешеләрне яратам. Минем әдәби героем да Джек Лондонның Мартин Иден дигән геройы. Ул аны үзенә шатып язган, Джек Лондон шул ук бик зур авантюрист һәм талантлы язучы. Минем үземнең дә авантюрларым бар. Бер вакыт Урта Азиядә гастрольләр булды. 2 айдан артык йөрдек. Ташкенттан кайтабыз. Безнең бөтен группа китте поезд белән. Мин бик сагынган идем. Самолетка утырып кайтасы килә, анда 3 тәүлеккә якын кайта. Без
Рузия Мутугуллина һәм тагын бер сәхнә эшчесе генә самолетка билет алдык кайтырга. Иртән 7-дә самолет очырга тиеш иде, килдек. Килсәк, тегендә әйтәләр, самолет хәзер очмый, кичке 7-дәге белән китәсез диләр. Миңа шул хәлне кайтасым киләдер, монда хәзер ниши бу эссе Ташкентта, кая барыр җиремдә юк дисәм, шуннан нишләргә? Сорыйм, кайда телефон бар монда? Автомат телефон. Бар аста төшеп карагыз диләр, подвалда төштем. 2 тиенгә автоматка шалтыраттым да, Үзбәкстан компартиясының бер секретарының номерын бирегез дидем. Бирделәр, Алланың рәхмәте. Шушыннан шалтыраттым. Хәзер шалтыратам. Алло, с кем я имею честь говорить? Мен әйтәм, это министр культуры Татарстана Алиев. Да, очень приятно. Чем мы обязаны вам? Мы когда встречались с Шарафом Рашидовичем, разговор такой был, что вот сейчас актеров уезжают на самолете, чтобы никаких заминок не было. Он сказал, все будет так. А там говорят, что народу мало вечерним рейсом. Ну, это в целях экономии, наверное, диләр инде. Мен әйтәм, бу экономия ничего не означает. У нас актеры едут на съемки, киносъемки. Киносъемка дорогая штука. Так что тогда подождите немного. Как вас найти? Я сейчас ухожу в город. А кого оставляете? Народный артист Равиль Шарафиев. Жарар, шулай булды. Шарафиев калды инде, Илтазар Нурис гастрольләргә чыгып киткән инде. Шуннан бер 15-20 минуттан шалтыраталар. Равиль Шарафиевны начальник аэровокзала. Нәрсә әйтермен икән дип килеп керә, минем авантюрны белсәләр, әгәр дә удан сөйләшмәгәннәре булса, нәрсә дип җавап бирәмен дип кирдем диде. Шуннан бер таза гына үзбәк баш иеп мине торып каршы алды. Извините, это самолетларның теге хәле юграгы иде инде. Через несколько минут вы начнется. Не башлана инде. Хәзер башлана һәм бер кешене чакырып кертте. Менә бу кеше сезнең очыш өчен җавап бирә диде. Ай, чыгып киттем. Тиз генә тегендә башлаганнар регистрация. 6 кеше җыелдык без. Анда 25-30 кеше бар, качып беттеләр аларга. Мин әйткәнем, әйдәгез учетабыз, дип булай тора. Шуннан, что это было? Тагын бер 7нче кеше килде. Шуңа әле ул җитмәсә, Рузия Мутуллинаның Үзбәк Ташкентта туганнары бар, төяп җибәргәннәр моңа яшелчә, җиләк җимешләр. Моның җиләк җимешләренә түләргә акчасы юк. Җитмәй. Шуннан мин әйтәм, миңа языгыз, минем кичкенә генә портфельгә күп йөртмим мин. Аңа язык таң калды. Шуннан берәү килә, мин әйтәм, вы куда? В Казань. Вот у нас еще человек на его запишите, все. Это же не ваш, мин әйтәм, наш. Наш булды, тегенең Рузияның калган товары тегенекенә күчте. Шулай итеп, 3 салонлы самолетта 7 кеше Казанга кайттык. Тагын менә монсы кичкенәсен сөйлим. Бер елда 60-нчы еллар башында уртасында инде Мәскәүгә киттем, Саганга дим, шунда укып кайткан бит. Бер заман Махатта барама совет спектакле. Геннадий Бортников дигән артист мин ярата торган уйный судьба клоуны дигән әйберне бик карыйсы килә иде. Бардым театрга. Билет юк. Билет юк дишәргә. Карыйм монда тамашачылар керә торган җирдә холда тәрәз ачык. Мин әйтәм, шуннан керемен, ләкин әле халык керә башламаган, кирсәң күрәләр. Киттем дә мин әйтәм, нидән кереп карыйм. Анда Моссовет театры уйный бит нидә.
Mahat teatrında. Onun bir neydi dejur kişiler olarını bilmey kim olar artistler. Hazır ben manda служат bir hattan kildim de bir hatun oturardı. Добрый вечер, здрасте, здрасте, здрасте deyip durup kaldı da men kirip gittim bir ışıktan. Sahneye gelip çıktım, sahneye gelsem, anda Bortlikov bilen teatrın baş rejissörü Zavatski söyleşip duralar. Men olar bilen de isenleştim de düşüp gittim zalga. Olar da bilmey bu teatrda kimler var. Şolay ettirip bu spektaklini koradım. Mene degen spektakl Bortlikov şadı. Arı ikinci günge kaldım. İkinci günde Tağankı tiyatrı bek popüler idi o vakitte Tağankı tiyatrına gittim. Tağankı tiyatrına gittim. Kerem şulay sürüm mehfelene Kozan'dan kelgen artist bir urun aratabığız idi. Bir urun tuğul yort urunda yok deyler. Baş administratör. Şundan Allah İsrail sakı şeyinde ol. Şunu hatırlap çıkıp gittim men yok. Bardım da hazır tege tamaşa şekere turgan yerге kirem. Билетtik шуручыга мен айтам, Исаак Израилевич сказал, пройдите мне. Нет, она обычно так не делает, тот записку дает ты. Мен айтам, ничего не дал, говорит, пройдите. Мына мен иштен кіріп кіре барадыр ем. Теге Израиль Исаакович келіп шықты да, я ж вам сказал, что нет билетов. Şundan bu yolu buruldum da çıkıp gittim. Koyvarga, şundan Tağankı tiyatrından Pushkin Ploshchida anda tege taksiler yürüyken, küp kişi tiyap yürüyken bir taksi. Şuna oturup gittim, anda tiyatr artistler yurtu var, ben aytam restoranda oturup çıkayım deyip. Restoranga kirsem, restoranda rahatlanıp konak deyip otura Bortlikov. Gennady, kişi oynagan. Bana bir aybet oldu indi ona komplimentler ayttım, yaratkanımızı bildirdim. Salıp oturalardı, ne kızganış, onların salıp oturuğu küpkerek gitken, Bortlikov kızganışa karşı salıp arkasında irterek gitken, gacayip tağaltı artistiydi. Mine bit, Raul abi. Mana. Қойшандыр, сіз кімдідір көрірге тілеп ашқынып жүргенсіз. Қазір енді өзіңізні көрірге тілеушілер бейхисап. Малый МХАТ театрларын сіз бик еш еске аласыз. Сіз оларға мүкибен. Әмме бүгінгі күнде сіз оларының үзлерінде таң қалдырылық етіп классикларыбызның шиғырларын оқисыз бит. Мүмкін ме? Қазір. Қазір қысқа ғана айтып кетем, қысқаны ғана. Мен ғадатта satira yaratam. Yumruğunda yaratam satirisi tüşürerek bitimlerim. Gamil Afzal'ın eserlerin. Mene bir eserin okuyup gittiğimeli. Tun aslında kıyılık deyip atıla. Başını saklayayım deyip tununu tartam. İsen bulsun deyin başkına. Öz kıyılığından korkup yatam. Kıyılıkka yürek aşkına. Men mi deyin? Men de yigitlerinin dünyada yuvali bulgana. Bulasqına miğa tuttursunlar. Dir silkitiriydim dünyana. Gül furdan yarıp dururuydim. Tege buna tutmayın bir gram. Rolüne men bikşep dururuydim. İş hater şol. Bik korkup turam. Zilışlarda kulga kağız tutup sikirip turup tenkit iter idim. Tribunada ultlar sular yutup bürokrattan zelen biter idim. Kvartil ağlatsa var. Bir emdiler, ihtiramım sizge direnliler, tenkit sözün eytmi kalasın. Edep var bit, koya varasın. Zilışlarda bik tevfikliğine bir kırıyda pusup oturam. Minnen yine kalmagan buğram, minnen sonda şovlar buğram. İş hater şul, bik korkup turam. Premiden kuru kalığım var. Bütün kişi kürev alganda. Yalgış fikir eytip yanığın var. Buri var bitele urmanda. Eteşlenip kanat kağırsın da. Başkayına bela olursun. Uzun tilep gariza yazırsın. Yazmış. Koya varırsın. Pensionerlarının işi caylı. Şavlıylar dağlar, dağlılar. Tenkit için kıskan abzılar.
пенсияға тие алмайлар. Пенсияға шыққаш алла берса, алға таба қию барымын. Таныш көңіл білән таныш кесе, дүрестлікні ярып салармын. Хәзірге тон астында ятып, типкелі де бұра, типкелі. Өз алдында яқты шырай қатып, жизни deyip індәш, іткеді. Афарин, Равил абый, афарин. Менің олым, ол бәләкей шақта телевидениеде менің жиде баланың бірсін ойнаған жігіт. Ана қазір зор кіші. Ұмышлары. Ролеве хәзер сезне Качалов исемендәге Казан Академия Рус Зур драма театры тәбрикли. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты Илья Славутский. Когда простым и нежным взором ласкаешь ты меня, мой друг, необычайным цветным узором земля и небо вспыхивают вдруг. Веселье час и боль разлуки готов делить с тобой всегда. Давай пожмем друг другу руки и в дальний путь на долгие года. Мы так близки, что слов не нужно, чтоб повторять друг другу вновь, что наша нежность и наша дружба сильнее страсти, больше, чем любовь. Веселье час придет к нам снова, вернешься ты, и вот тогда дадим друг другу слово, что будем вместе навсегда. Дорогой Равиль Шагович, я поздравляю вас. Я так рад сегодня быть с вами. Здоровья, и еще здоровья на долгие года. Да? Веселье час и боль разлуки готов делить с тобой всегда. Давай пожмем друг другу руки и в дальний путь на долгие года. Веселье час придет к нам снова, вернешься ты, и вот тогда дадим друг другу слово, что будем вместе навсегда. Что будем вместе навсегда. Илья Славутский. Равиль Шагович, дорогой, многоуважаемый, замечательный. Я сегодня очень счастлив, я рад и горд. Мне выпала такая честь поздравлять вас. Сегодня очень много сказано замечательных слов в ваш адрес. И все правда, кроме одного. Там на фронтоне театра висит афиша. Равиль Шарафеев 85. Неправда. Это неправда. Не может этого быть.
это не так. Вы согласны со мной? Сказать, что этому молодому, стройному, светлому, веселому, с замечательным чувством юмора человеку 85, это неправда. 35, может быть, верю. Может быть, 36, но никак не больше. Как? Я тоже так считаю, абсолютно верно. Поразительно замечательный артист, светлый, улыбающийся, с прекрасным чувством юмора, неравнодушный, что очень важно в нашей профессии. Потому что куда бы ни пришел, на выставку, на премьеру, на какой-нибудь вечер, всегда Равиль Шигапович здесь, и всегда великое счастье видеть его. Давайте так договоримся. Значит, я прихожу на столетний к вам юбилей, и дальше, и дальше. Я буду уже немножко так вот старенький приходить, а вы будете также быть молоды, бодры, веселы и красивы. Сказка! Сказка! Обнимаю, любим, поклон и поздравления от Казанского академического русского большого драматического театра имени Качалова. Спасибо. Дорогие зрители, это один из семьи театральной. Они трое служат нашему театру. Здоровья им, успехов. Спасибо. Спасибо. Я его очень люблю. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. С юбилеем. С юбилеем. Ой, я забыл, конечно. Вот мне говорили, я забыл. И вот конвертик, да. Да, это конвертик от театра. Спасибо большое, Илья. Большое спасибо. Равил абый, енді өзіңіз тілегенше сценарийға қарамышығына сұрайсым келе. Міне қазіргі минутта жаныңыз нәрсе тілей? Аба, олай юк деп сұрама инде син, нинди номерны хәзер күрәсегез килә диген. Мимино деген фильмде Кикабидзе сериалы Ларису Ивановну хочу. Мен өзімнің ғаиләм досты, яратқан жыршым Венера Ғаниеваны ишетәсе килә. Тілегізні өтейбіз, Равил абый. Сәхнәдә Татарстанның һәм Россияның халық артисткасы, Ғабдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы лауреаты Венера Ғаниева.
Мине һәр вакыт жылата торган. Без хатын белән бергә җылыйбыз бу җырда. Жылау ул шис тарта кешене. Рахмат. Bu çiçekler minne. Малай. Син әллә кем сыман? Хәйрле кич. Хөрмәтле тамашачылар, дуслар, мөхтәрәм кунаклар. Мин сезне, барыгызны да, халкымны тәбрик итәм Равил абыйның 85 яшьлек юбилей белән. Ул безнең бердән-бер кабатланмас, зыялы, зауыклы, шушы данлыклы театрның тугры артисты һәм шулай ук ул безнең опера балет театрның зур дусты. Һәрбер опера балет спектакльләренә йөри, премьерларны калдырмый. Нури фестивале, Шаляпин фестивале дисеңме? Менә бу бит инде зыялылыкның, зауыклыкның бер күрсәткече, зур аргы ягына чыккан ди. Һәм минем өчен шушында чыгыш ясау зур дәрәҗә. Бу да зауыклыкның, зыялылыкның күрсәткече. Бәйрәм белән Равил абый узак яшәй. Яме. Тамашачыларга, халкыбызга бүләк ит тагын күп-күп юбилейлар. Яме. Мондый зурысын күтәрә алмассың, менә. Кайсын аласың? Менә булсын. Монсымы? Менә. Кайтканда җиңелрәк булыр. Мен сыр үзебез алып кайтам. Яра. Рәхмәт. Равил абый. Равил абый, хәзер сезне Татарстанның ат казанган артисты Марсель Вагизов тәбрик итә. Рәхим итегез. Assalamu alaykum Ravil abay. Bayram bilan. Xayrli kech qoldi. Talyan garmın, küngel tulu jırmın. Bizning yaşlık süyev jırında. Oynap dursa talyan, büyük küngelle dünyam. Tatarmın talyan garmında. Oynap dursa talyan, büyük küngelle dünyam. Tatarmın talyan garmında. Dursun avıl, köterilsin davıl. Duslar tanay bezinin tavışını. Kileşekini kütüp, ütkenige uturtup. Yangıratık barlık sağışını. Kileşekini kütüp, ütkenige uturtup. Baratık şu sarı sağışını. Kilesi köpü senin için mahsus. Ütte aylar yıllar, bigirek matur kızlar. Partayımık bizim işek bulsa da. Yazıp kıydık taşka, məhəbbətten başqa. Xəzinə yok bizge dünyada. Yazıp kıydık taşka, məhəbbətten başqa. Xəzinə yok bizge dünyada. İsəlik, sağlıq, bəxir, şadlıq Ravil abay. Hər vaqtda biz əli suyundurub uzun-uzaq yıllar matür ettirib yaşarga yazsın. Beyramin qutlu olsun. İsəlikdə, soğuqda dağıt işraşıyıq. Allah rahmetler olsun. Hey! Birgelep çıqlayımız kilesi köpetine. Kulda talyan garmın, küngel tulu jırmın.
Sizning yaşlık süyev şırınıda Uynap tursa talyan Bik güngilli dünyam Bakarmını talyan garmında Uynap tursa talyan Bik güngilli dünyam Bakarmını talyan garmında Bakarmını talyan garmında Bakarmını talyan garmında Marcel Vagizov. Kadirli dostlar, o benim yaktaş, olay yok. Telaşır için. Kurşu yaktaş. Ay, kurşu yaktaş. Onları benim sırlavım da yaratan. Bir yıl boyu men namazımını onun azanına okudum. Hem hele men yaratkan en şap azan aytuvchi deb tanıyman. O dağırga o'tib kira. Anda iman kira onun azanına. Rahmat. Татарстанның ат қазанған артисті Марсель Вағизов. Нәрсе бұл? Нәрсе болды? Bu ne? Tağın tıgın mistik nersedir. Eyde yakşı şakta gittik. Ravil abi sen aşılanma biz gittik. Men korkam. Ay. the sun goes down and the moon comes up, I turn into a teenage goo-goo muck. Yeah, I cruise through the city and I roam the streets, looking for something that is nice to eat. You better duck when I show up, the goo-goo muck.
Hürmetli qonaqlar, 15 minutluk tənəffüs. Cause I'm a teenage tiger and a boogie bug. Qadrli dostlar, sizlerle babaylar şu ağa deb atalgan spektakldan özük qarab o'tdingiz. Rollarda Asxat Xismatov, Rinat Tajetdinov, Ildus Ahmadjanov, Noila Garayeva ham Ravil Sharafiyev. Hürmetli tomoshachilar, ko'rganingizcha bugun zalda kameralar ishli. Haligi kishani Tatariston Yangi G'asr teleradio kompaniyasi yozdiratizdan siz uni TNV kanalida ko'ray olasiz. Ravlaviy hozir sizni teatrimizning yoshlari tabrik etdi. Sahnada Tataristonning ot qozongan artistlari Rail Shamsuarov ham Rishat Ahmadullin. Sizning so'rovingiz bo'yicha Neapolitan jiri yangri Italiya jurnalisti Pipino Turka yozgan Funicula. Uzrisha Tog'on. Stasera Nina mia io son montato, te lo dirò. Colado vede spreti in cor in grado, più far non può. Col gente il fuoco ma si fuggi, ti lascia star. E non te corre presso, non ti struggi a riguardar. Lesti, vediamo andiamo sulla. Lesti, vediamo andiamo sulla. Funiculi, funicula, funiculi, funicula. Vediamo andiamo sulla. Funiculi, funicula. Montiamo dalla terra alla montagna, un passo c'è. Si vede Francia proce dalla Spagna, io vengo te. Tirate con le fugne d'osto tosto, come si va? Si va con le fugne d'otto sciatto, è sempre qua. Lesti, vediamo andiamo sulla. Lesti, vediamo andiamo sulla. Funiculi, funicula, funiculi, funicula. Vediamo andiamo sulla. Funiculi, funicula. Lesti, vediamo andiamo sulla. Lesti, vediamo andiamo sulla. Funiculi, funicula, funiculi, funicula. Vediamo andiamo sulla. Funiculi, funicula. Rail Shamsuarov, Rishat Ahmadullin. Юбилейіңіз білән, Равил абай. Құттықтаймыз. Рахмет сізге. Жігіттер, кирешегіз әлі? Тағын бірді жырлайық мәлі. Бек зор рахмет сізге, Равил абай. İxtibarınız için. Rahmet. Indi olga barabız. Бейіп алабыз. Yok, multfilm qarayбыз. Қойда қызық Равил абай шунда. Көптен түгілгіна татар мультфильмда әлдірміштен әлмәндерінің анимацион фильмін ижат еттілер. Сәхнәдә татар мультфильмның баш режиссеры Сергей Киатров
һәм берләшмәнең башкарма директоры Алсу Низамиева. Рәхим итегез. Всем радушный самесос. В нашей анимационной деревне обнять девочек можно только если ты тоже сам нарисованный. Вот, и уважаемый Равиль Абы, мы с вами создали мультфильм, анимационный фильм по произведению великого Туфана Минулина. И этот спектакль, он долгожитель, да? Он на этой сцене, в этих стенах был много-много лет, более 30 лет. И для меня большая честь стоять здесь. Вот. От всего объединения «Татар мультфильм» хочу сказать вам большое спасибо, что согласились на нашу безумную идею, чтобы участвовали в нашем мультфильме. И для нас большая честь быть с вами в одних титрах. Это большое спасибо. Вот. Мы очень надеемся, что наш мультфильм тоже будет иметь долгую жизнь и будет прославлять нашу культуру, наши духовные ценности наших народов. Вот. Ваш персонаж сошел с этой сцены и попал в наш мультфильм. Из нашего мультфильма он сошел на страницы этой книги. И примите подарок, где ваш персонаж, о приключениях вашего персонажа. Да. Всего вам хорошего, Бигзор Рахмат и низкий поклон. Спасибо вам огромное. С вами мне тоже было очень приятно работать. У вас прекрасная компания с хорошей фантазией, очень добрые, приветливые люди. С вами обалдел. Хорошо было. Равиль абый, сізге шундай зур Сергей Владиславович баш идейме? Сізге ылысы да, кішісі де баш ие. Рахмет. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Безнең өчен Равиль абый белән эшләү зур дәрәҗә булды. Чөнки безнең коллектив бик яшь, аның уртача яше 30 яшькә якын, Сергей Владиславовичтан кала. Мин аның белән шай шаяртам, ул татар теле аңламый мин ди. Әмма менә безнең аксакалыбыздан бу яшь безнең 3 мәртәбә яшьрәк дигән сүз. Әмма Равиль абый белән иҗади аралашу вакытында аның күңел халәте, аның тормышка карашы, аның егетлеге буенча ул бездән күпкә яшьрәк булып чыкты. Һәм ул аны исбатлады. Равиль абый, сез юбилей кичәсенең башында әйттегез, күңелем картая башлады дип. Күңелегез картайса да, 30-га җитмәгән кызларны гашык иттереп кайтып киттегез сез. Әйе. Татар мультфильм коллективы өчен Равиль абый абруйлы остаз да, безнең максатларга омтылганда безгә канат куючы да, безне илһамландыручы да. Татар театрының җәүһәре булган Әлдермештән Әлмәндәр спектакленең елата да, гөлдерә дә торган персонажы Әлмән Әҗәлне уйнаган Равиль абыйның безнең анимацион фильмда төшүе безнең өчен зур горурлык. Равиль абый, сезгә безнең персонажга үзегезнең тавышыгызны бүләк иткәнегез өчен зур рәхмәт белдерәбез. Монда инде Дон Кихот турында күп әйттеләр, әйме? Равиль абый, сез татар мәдәниятының, татар халкының Дон Кихоты. Һәм монда аның сыйфатлары турында әйткәндә шуны әйтәсем килә. Равиль абый Дон Кихот сыман. Ул бик романтик. Һәм һәр вакытта һәр кешегә ярдәм кулы сузырга әзер. Без Равиль абыйга видео язма әзерләдек, сюрприз буларак. Анда аның иҗатының бер өлеше. Без аңа кагылышлы булуыбыз белән бик тә горурланабыз. Сүз уңаеннан, хөрмәтле тамашачылар, 10 май көнне әлеге мәртәбәле сәхнәдә
Әлдермештән Әлмәндәр дип исемләнгән тулы метражлы анимацион фильмның премьерасы булачак. Без сезне дә көтеп калабыз. Хәзер игътибарыгыз экранга. Гафу итегез, башлык шалтырата. Яңа штаб кандырмайын. Сәлам, кадерлем, сагындыңмы? Кичен, сменадан соң бәлки. Сине чакыра. Озак яшәүче хакында. Чакырдыгызмы? Чакырдыгызмы? Начальство. Мен үзем теге начальство алдында шулай сөйләшергә өйрәнмәгән, ярый. Мен синең әҗәлең. Мен әҗәл дусты дәшәләр. Шул әҗәлне белән аңлатыра. Әҗәлне дус итәм инде, әҗәл билен. Ләкин ул шулай булырга тиеш. Ул куркыныч булырга тиеш түгел, куркыныч түгел. Бер генә хата да булмады. Җитәкчелектән 127 грамм алдым. Монда bir хәйләкәр татар. Үләм. Сезгә бу картинада катнашу ошадымы? Беренчедән, мине яңгыраткан тавышы өчен Рәсәй һәм Татарстанның халык артисты, Татарның бөек актеры, хөрмәтле Равил Шәрәфиевка олы рәхмәтемне белдерәсем килә. Яшьләр бирә шаян Әлмәндәр. Тырыш Әлмәндәр. Шәхсән мин фильм исеме бераз башкача яңгырауга карамастан, бу проектта үземне төп герой дип саныйм. Кол биреп күрешик Әлмәндәр. Минем шулай танымаган кешеләргә кол бирергә ашыга торган гадәт юк инде. Иң әвәл кол биреп күрешик Әлмәндәр. Танымаган кешегә кол бирергә ашыкмыйм мин. Лапарга дигән ай асылтыш тәүгәйттең әллә ышмаска. Син тәүгәйтсәң дә мин үтмәдем, шибәр кызлары кышмаска. Инде мультфильмнардан реаль тормышка кайтыйк. Роль абый сезне Татарстанның ат казанган артисты Руслан Баһадур тәбрик итә. Җыр яңгыраган арада экранга да карарга онытмагыз. Анда Равил абый үзенең яраткан бакчасында оныгы Шаде белән. Şişmeler kalır bir günden. Minsiz şiller iser duvar dağlar, kök yıldızlı bulur her tünler. Işanasın kilni belki bütünley bitmem kalırım Şeyge tanıda güller daşık bulur Kışlı karlar bulup yavarma
yazığa Köşer jeyler kızıga Şulup kalır ürler urmanlar Leper leper usak yaprakları Minsiz de şul jırlı jırlarlar Işanası kilmi belki alle Min bütünley bitmem kalırman Jeyge Tanıda güllerden şıklı Kışını karlar bulup yavarma Eğer yakma bulup inermem mi Jeyge жылы kişte tanıgana Ya bir sihri mağlı avaz bulup Eylenirmen siyu jarına Işanası kilmi belki elle Min bütünley bitmem kalırman Jeyge Tanıda dillerde şıkdılı Kışını karlar bulup yavarman Işanası kilmi belki elle Min bütünley bitmem kalırman Jeyge Tanıda güllerde şıklı Kışını karlar bulup yavarman Kışını karlar bulup Руслан Баһадур. Равил әбай. Шын көңілден мен сізні мына шушы зор бәйрәміңіз белән тәбриклеймін. Сезгә озын гомер, зор бәхетләр. Узак яшәгез. Бик яратам сезне. Сез шундый кадерле кеше безгә. Күрешергә. Бик зур рәхмәт. Роль ағаны туган көне белән котлап килеп ирешкән видео тәбрикләүләрнең күләмен мега гына түгел, гигабайтлар тәшкил итә. Шуларның берничә байтын үзе белән бергә безгә Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры баш режиссеры, Башкортстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Айрат Абушахманов алып килгән. Рауил абый, гомер байрамыгыз менән тамашасылар хәерле кис, байрам менән һезне. Рауил абыйны мин бәләкәй сактан беләм. Минең атайым, әсәем Рауил абый менән Равшания апа менән бик дус яшәнеләр. Мин Вил Рауия менән бергә үстем инде уйнап. Һәм бuna каникулга мәктәптә укыганда Казанга килгәндә Камал театры менән дә мин Рауил абый аша таныштым.
менің атайымдың да яңырақ юбилей болды. Юбилеймен құтлаганда мен айтам, атай, тілейм хеңе шатлық, бәхет, ижади үрдәр, гармония деген болам. Шан туқта. Меңе хаулық қана тіләп, бүтәні кәрәкмейтіні. Шуға бұна һеҙгә хаулық тіләп, мен Мәжит Ғафури театрының артисттары исеменән һәм минең ғаилә исеменән һеҙгә сәлам еткерәм һәм ҡалғаны видео. Хөрмәтле Рауил Шихапулы, һеҙҙе Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры ҡотлай. Киләсәктә лә ең һыҙғанып ижад итергә яҙһын, Аллаһы бирһә. Бер генә йылмайып ҡараны Өкергә ҡарарҙың ғазабын варпама Гел ямай, гел ҡара күҙҙәрмә ялҡынға Утҡабын йөрәгемә Ерегенә үтмәһен үҙәгемә Тик өмөтөм өҙмә генә Гел йылмай, гел ҡара күҙҙәрмә ялҡынға Утҡабын йөрәгемә Ерегенә Башқұрт коллегаларымызға бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Әшираттағы видео құтлау Салават Фәтхетдиновтан. Хөрмәтле өлкән дустым Рәүл абый, мен сезне чын күңелдән сезнең зур юбилеегез белән котлыйм. Сез театрыбызның кояшы. Сезнең кебек артистлар булган өчен Камал театры булып кала. Без сезне гаиләбез белән хөрмәт итәбез. Сез бик күңелле кеше. Сезнең белән аралашуга рәхәт, сезнең белән сөйләшеп, бер көлешеп утыру үзе бер гомер. Рәүл абый, мен сезгә үзегез кебек озын гомер телим. Һәм әлбәттә инде үз чиратымда мен сезне үземнең ярдәмемнән калдырмаска тырышырмын. Ничек дип әйтим икән? Яшәгез әле озын, озак гомерләр мине бурычка батырганчы. Бүләкне тапшыру өчен сәхнәгә театрыбызның директорын Илфир Илшатовичны чакырабыз. Салават җыр театры хөрмәт премиясе. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Равил Шәһрәфиевкә 85 яшьлек юбилее уңаеннан 85 000 сум. Бурычка батырды. Әйтәм, эш җайлы хәзер әйме. Видео экранга гына карап утырабыз. Алай дейме, аның каравы видео архив, ул бит хәтер. Халкыбызның күпме сөекле талантын күрү мөмкинлеген бирә. Алайса, әйдәсең бу мөмкинлектән файдаланыйк. Роль абый хәзер менә нинди видео күрергә теләр идегез? Беләсезме, мин Зөлфәт Хакимның Шапта атым Казанга дигән спектакльнән Наил Әйүпов белән бергә булган сәхнәне күрәсем килә. Уңайдан менә сагындым Наилне, аны да күрермен мин дә, тамашачылар да. Яхшы. Мирза әфәнде, önümü bu, düşünme. Sizin bu turda nişe polisansın? Hafu itiniz. Siz ne bit? Ulde digenler iyi. Ondi kişiler uyarıydı kupten kuriyesi bulganlardır.
Әлі мен бүтін кіші өлі біткештен тағын бір отнауын күн ешерге етіп бар. Тинкі, мен бейсілі білмейм. Мен Салих, отым өлгенге справки берген егез. Онды справки керек түгілі. Отым тірілді мені. Yo'qla. Otım yo'qoldi bitmini. Siz spravka berganingiz meni jallab. Жәллесі қалмаған мені. Olay tugel. G'afur etiniz, siz ol chog'inda biraz solmuş edingiz. Мен qadirda biraz salmış. Begaybat demak siz salomat kishi. Sen qarasa, paqmilat chetarga kerak balla. Yo'q. Siz tegi vaqtda yolg'iz men o'ldi deb yozasiz, hayot o'ldi deb yozasiz, bunga yolg'iz men o'ldi deb yozib bergansiz. Не может быть. Mujib. Shulay yozgansiz shu. Сол sen дейсәндір бит. Күргәнегезчә, әлегә исән сау. Шулай булгач, йортта таштауны справканы. Ондай гына хаталар була инде ул. Йортта исән килеш, үлде дигән справка белән йөрү, минемчә, нескромно. Пиво içersinmi? İçem. İntikme, dişin bilen aç. Dişlerini açar mıyım? Ağırtmayma. Bu ne gelgen indi. Bunu spravka bilen birer kendi filmler kilip çekmağandır bey. Председатель Мулланов оттап тұра менен. Сен, hey, Tatar yüreği skrip kötü ol, uynamağız pajalıstı değil. Мен сіздің оны білуіңіз турында еткені бұл. Сізді білменді. Bilmesin, ben bilgesi etken. Қазір мен нәрсәсіне тиістім. Мен шол қатлы, шат, сізді ұшыратуға. Мен бүт мамаршыларында сізді сұраштырған ем. Афу етіңіз. Сізді бит өлді деген нәрейі. Біздің районда шындай бір дурацкий шаяру бар. Бірәсі турында сұрасалар, ол енді көптен өлді дейлер. Çünkü біздің районда халық бек көп. Шуға бірәс кіші өлсе, бүтін район рәхәтлері сүйіні. Біз работа етсе, тігінді барысы. Hadi, devam et. Рас енді сіз исән екен, отым өлгенніктеріне танықлық жасап берсеңізші. Болмай, брат. Не? Міне бланкалар бар, тек міне пішет бір көрші ауылда бір қатында қалған бет. Давай міне ертеңгі сағат 2-де мына шушыда көрішеміз. Мен саңа нендей справка тірейсің, шоны іштап берем. Сіз бұнда қозанда неше бересіз? Теңіз ұрыштар қозанда, қайды енді ол тоған. Мен қозанға бек керек кіші бек. Әлі көптен түгілгіне мына сайлауларыңызды мен мәш келдім. Ұштабы әрбір участокта тәртіп болсын. Әлі мына қазір қозанның 1000 жылдығын белгілеп өтерге, белгілеп бейлеп етерге жиналарды. Онда да мына мені қатнаштырға тілелер. Артқа еш артисттарға ярдам етуші дәмейін. Концерттар ұйыштыруші дәмейін. Әлі мына яштығы жыршы, баяншы Уәжи Мәжиевқа бір аппаратур іштеп бердім.
Мәжиев кәді сіз ішлеріңіз. Мен башқа кім ішлесін? Сіз мал врачы бола тұрып шулай кең диапазонда ішлейсіз екен. Кішілері хайван бұлғаш мына біздің кебек мал врачлары көбірек керек бе? Олай болса, бәлки сіз миңа да спонсорлық ярдәмі көрсет алырсыз. Сенің нендей талантың бар? Ауылға баян керек. Yok, ben oturda tuğa. Sen sesir ne bilesin mi? Bir iyi bilesin mi? Deklamasiyo seni bilesin mi? Benim özüm yazgan bir jırım var. Da? Onu da baytırnak barıgar. Xатын, meni taşlap ketirge yürgende, yalagaylanıp ona bağışlap yazgan. Canım. Hey, ona yalagaylanıp yazgaç, eybettir bulurga tiyiş ol. Eyledi. Tönge kerip barabız mı? Niye bulay korangı? Elle tıman arabızda, elle avar koradın. Minnen gittesin deyri, küngelimnin yardısı. Seni yuvalkan günlük, minülermin ahırısı. Saat sayın göz aldığımda bilmem niye yok sanam. Seni kısıp yıllar için hasretimde yok zaman. Ninden gidesin de yürü küngelimden yardası. Seni yuvalkan günlük minülerimin ağrısı. Mizgil sayın yana dolgan, mizgil sayın ağına. Ne bolgandır zihnime, marziga tabınam. Minnen gidesin de yürü, küngelimden yardısı. Seni yuvalgan günlük, minülerimin ağrısı. Seni yuvalgan günlük, minülerimin ağrısı. Geniально. Қадірлі достар, сіз әлі гіне «Шопты отым Қозанға» спектаклінен үзік қорап өттіңіз. Режиссері Фәрид Бекшантаев. Ролевый кешегіз бик әйбәт бара кебек. Тик шулай да нишләптер күзләрегездә сагыш шәйләнә. Әйе, эш шунда ки, Равил абый бит ул артист кеше. Кешеләр уйнаганны, җырлаганлыгына карап утырасы килми, аның үзенең дә чыгып сәхнәдә уйныйсы килә. Соң алайса, рәхим итегез, Равил абый, нинди үзек уйнарга телисез? Староста!
Молодцы. Ну как? Короткий Сима, ход. ну вот Карасин, обещай. Ну вот ведь это слышали. Наши мусульман, молиться Богу, намазын кылар, уразасын туткан. Элхамдулилlah деген бисмиллахын айтқан, а потом қадағат грешился Богу. Шукандан сенің
Искәндәр Хайруллин, Фирай Акбарова һәм Равил Шәрәфиев. 85 яшендә шаткылар гына түгел, ышкыннар чәчрәтеп уйнар өчен артист кеше яшәү дәрте каян ала икәнсең? Аз гына арып китсә, Равил абый өстәп тор сөю ялкынын гел өститер, бетмәсен дип җырлый да, тагын ышынып уйный башлый. Аңа сөю ялкынын менә инде 51 ел буена Актаныш сылуы Раушания ханым Шәрәфиева өстәп уйната, яшәтә, яшәртә узган ел Раушания ханым белән Раул ага тыйнак кына әйтеп, алтын туйларын билгеләп үттеләр. Әйдәгез әле, кадерле тамашачылар, бер елга соңарып булса да, бу атаклы гаиләне алкышлап тәбриклик. Тәбрик итәбез сезне. Әле озак еллар шулай тигез бәхеттә яшәргә насыйп булсын сезгә. Сәхнәдә шәһәрбез филармониясының Казан бию ансамбле.
Озан би ансамблі. Жетекшісі Татарстанның халық артисті Чулпан Закирова. Озан би ансамблі. Қадірлі достар, хөрмәтле тамашашылар, сезнең игътибарыгызга ике сүздән һәм өч ижектән торган тантаналы оратория яз килә. Башка музыка һәм шигырь авторы Равил Шәрәфи. Башкара Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Әдәм хоры. Дирижер, маэстро Равил Шәрәфи. Маэстро Равил Шәрәфи. Қадірлі достар, сәхнәдә Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының труппа. Бүген бөтен матур сүзләрне сезгә әйтеп бетерделәр. Хәзер инде бөтен труппа исеменнән зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Иҗатыгыз өчен, шаян булуыгыз өчен, кире булганыгыз өчен, үзешчән булганыгыз өчен, талантлы булганыгыз өчен, спектакльләрегез өчен һәм бүгенге кичә өчен бик зур рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз, озак яшәгез. Ой, рәхмәт. Қадірлі тамашашылар, хөрмәтле қонақтар, рәхмәт менә шушылай җыелып килгәнегез өчен, түзеп торганыгыз өчен. Шактый озакка китте бугай бүген. Менә 85 дигән санны күргәч, шушы игъланнарда бик каты кытым алынып киткән иде. Неужели мин шушы яшькә җиттем? Минем турда микән ел дип. Мин гомердә уйлаган юк иде ул турда. Ярый, мин сүзне озак күп сөйләп торасым килми. Тормышымда шунда артистлыкка багышладым. Мин рәхмәт әйтәм үземнең монда бүген килгән тамашачылар аша бөтен Казан татар тамашачыларына рәхмәт әйтәм. Чөнки рәхмәт әйтмәй булмый, әгәр дә тамашачы булмаса, театр яши алмый. Яшәсен театр, яшәсен тамашачы. Мин аннан рәхмәтле минем белән эшләгән иң беренче режиссерлардан алып менә Фәрит Рафкатович соңгысы. Әле мин аңа юбилейында әйттем. Без синең соңгы
артистларың біздің буын. Ләкин сенің яш артист, яш буынларың бик көп болсын әлі деп біләді маңа. Ол Рифқат Бикшентаев білән Найла Гәрәевінің ұлы, екі талантлы кішінің ұлы, Урзеде талантқа маншылған. Ол түрлі әсәрәді талантлы. Режиссерда ол актер боларақ білән яратайдым келгәш. Әлі кеткеніне ник ташлады деп ол әйбәт еді. Ол мінә деген музыка аңлы тұрған, нішке хислі кіші. Шуңа күрә аның белән эшләгән спектакльләрендә мин ләззәт алдым. Хәтта менә бер спектакльдә Туфанның. Без уйный башладык, хушыгызда иде бугай ул. Раул абый, фикереңне әйт әле ди, укыгач. Мин әйтәм, миңа дөресен әйткәндә пьеса бик ошап бетмәде дидем. Ундан Фәрит әйтте, Раул абый, менә репетициялар башлангач, уйнаганда күрерсез әле әйбәт әйбер диде. Һәм шул спектакльдән шул хәтле шәп спектакль эшләп чыгарды. Без аны яратып уйладык. Мин дә анда аның музыкаль, без хәтта теге 3 тенорлар булып җырладык. Хәтерлисеңме 3 тенор? Лучано Паваротти, Пласид Доминго. Менә шуларны җырладты. Ашта без уңган, мин рәхмәт әйтәсем килә, бигрәк тә минем бүтән шушы юбилейларымны үткәргән Радик белән Илтизәргә. Алар инде күп юбилейларымны үткәрделәр. Һәм рәхмәт әйтәсем килә безнең бүтән труппага. Шул хәтле яшьләребез әйбәт. Яшьләребезгә түгел, бөтенесе. Яшьләр шәп, алар күп эшләделәр. Мин аларга чын рәхмәтемне әйтәм. Алар бүтән җаннарын, тәннәрен биреп шушы әзерләнделәр. Ул бит аларга бер нәрсә бирми, югыйса. Миңа кирәк. Шуңа күрә мин алар алдында баш иям. Алар барысы да талантлылар. Мин аларга яхшы пьесалар телим һәм шәп рольләр барсына да. Яшәсен театр, яшәсен аның артистлары, режиссерлары. Театр яшәгәндә татар яши. Яшәсен татар.